Татар телен әйбәт беләсеңме? Милли мәгариф өлкәсендә үткәрелгән рейтинг буенча Нурлат районы исемлекнең соңгы баскычында тора. Ул татар телен үстерүгә тиешле шартлар тудырылмау белән аңлатыла. Бу хакта Татарстан Республикасы мәгариф оешмаларында рус телле укучыларга татар телен укытуның торышы һәм үсеш перспективалары темасына үткәрелгән киңәшмәдә җиткерелде. Татар теле, Тукай теле, Шәһәрнең 2нче мәктәбе укытучысы Гөлнара Газизованың педагогик стажы 20 ел. Рус телле балаларга ана теленнән белем бирә ул. Уку дәреслекләрендә иң мөһиме укучыларга үзара аралашуга күбрәк урын бирелсен иде ди ул. 4нче ел рус төркемендә татар теле укытам. Без Хайдарова дәреслеге буенча эшлибез. Димәк, бу дәреслекнең кыенлыгы шунда, күбесенчә грамматикага күп бирим бирелгән. Минем теләгем шул. Балаларга күбесенчә сөйләм телен үстерергә материал бирсеннәр иде. Безнең Нурлат районында 91 татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Без Роза Закиевна Хайдарова дәреслекләре буенча эшлибез. Рус балаларына татар телен өйрәтү безнең районда 46% тәшкил итә. Ул үткән ел 44% кына иде. Районда татар телендә белем һәм тәрбия бирүче 11 мәктәп бар. Бу уку елында татар телен 6000-нән артык укучы өйрәнә. Районда татар телен тирәнтен өйрәнү максатында төрле гамәли конференцияләр үткәрелә. Дәрестән соң мәктәп проектына нигезләнеп телне өйрәнүдә укучыларда кызыксыну уята. Шәһәрнең 2нче мәктәбе укучысы Диана Юсупова кебек олимпиадаларда катнашып призлы урыннар алучылар да шактый. 9нчы сыйныф укучысы Мария Авакумова татар телен яратып өйрәнә икән. Укытучылар безгә төрле заманча техникалары белән өйрәтәләр, безне китаплар белән генә түгел. Төрле безгә кагыйдәләрне аңлаталар. Милли мәгариф өлкәсендә үткәрелгән рейтинг буенча районны өчен исемлекнең соңгы баскычында торасың. Нурлат районында 2012-2013 уку елында без бердәм дәүләт аттестациясына катнашмадык. 9нчы сыйныф укучылары үзләре сайлап алырга һәм ата-аналарның рөхсәте булырга тиеш иде. Республика күләмендә безнең район укытучылары олимпиадаларга катнаштылар, ләкин беренче унлыкка керә алмадылар. Шуңа күрә безнең күрсәткечләр бераз түбәнәйде. 29 апрельдә исә 9нчы сыйныф укучылары республика күләмендә татар теленнән бердәм тестлаштыруда катнашачак. Бу исә районда татар теле укытуның дәрәҗәсен күтәрәчәк ди мәгълүмати методик үзәк методисты Фәридә Ярмөхәммәтова. Шәһәрнең 2нче мәктәбе укучылары да бердәм тестлаштыруга ныклап әзерләнә. 29 апрельдә беренче экзаменыбыз була. Без дәресләрдә укытучы белән өйрәнәбез, аннары виртуаль факультетларга кирип өйрәнәбез. Безгә укытучы төрле сочинениеларны, шаблоннарны бирә. Без шуларга карата сочинениелар язабыз. Укучыларга белем бирү шартларына килгәндә, район буенча аны начар дип булмый. Дәреслектәр белән һәр мәктәптә дә укучылар тулысынча тәэмин ителгән. Кабинетлар заман таләпләренә җавап бирерлек итеп җиһазландырылган. Рус телле балаларга белем бирү төркемнәрендә укытучылар дәреслекләр авторы Роза Хайдарова методы белән эшли. Уку әсбапларында иң мөһиме коммуникатив технологияләргә күбрәк урын бирелсен иде ди шәһәрнең 2нче мәктәбе директоры урынбасары Гөлширә Ибраһимова. Метод объединения исеменнән әйтәсем килә. Дәреслектәр әзрәк җиңеләйтеп бирелсеннәр иде. Менә алар катлаулырак. Менә рус телле балаларга иде сөйләм теле күбрәк булсын иде. Менә без бит инде аның темалары шундый яхшы. Менә көндәлек тормышта куллана торган темалар, ләкин анда грамматика күбрәк. Бит инде грамматика килешләрне, татымнарны өйрәтеп кенә инде без балаларны сөйләм телендә өйрәтә алмыйбыз. Бездә аралашу булырга тиеш. Аның менә рус телле балалар инде дәреснең башында сүз белән башлап, дәреснең ахырында монолог төзергә тиешләр. Менә быелгы уку елында тагын бер яхшы шундай эш булды дисәк тә, инде безнең мәктәпкә инде школа превосходства диләр. Без инде кооператив укыту методикасы белән менә укытабыз. Дәресләрдә инде без төрле структуралар кулланабыз. Менә бу структуралар куллану рус телле балаларның бөтен эшен эшләргә җәлеп итә. Чөнки алар һәрберсе менә уйлый ала, һәрберсе үзенең фикерен әйтә ала. Татарча әйбәт сөйләшү өчен әлбәттә гаиләдә үзара аралашу да кирәк. Телләрне тагын да ныграк үзләштерү өчен укучыларга мөмкинлекләр тудырылып тора. Агымдагы елның 1 мартыннан республика мәктәпләрендә ана телен укытуга өстәмә 1 сәгать кертелде. Ул ирекле рәвештә укучының үз теләге белән сайлап алына.